Халыкны берләштерү турында ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсендә дә сөйләделәр. Бүген уку йортында читтән торып белем алучы шәкертләрнең соңгы дәресе шуңа багышланган иде. Гыйлем истәүчеләр өлкән яшьтәге кешеләр, нигездә авылларда имам вазифасын башкаручылар. Быелгы беренче сыйныфта укучыларның күпчелеге Апастан, 22 шәкертнең 12-се бу районнан. Белем бер вакытта җитмәү, һәм бер килә, беләсе килә. Һаман килгән саен ачыла. Менә шундый шатланып китәсең, күңелләр күтәрелеп китә. Һаман менә монда белдем Аллага шөкер дисең. Һаман укыйсың, һаман ачыла бара. Кыры теория дәрес вакытында, әмне намаз укыту тәртипләре, җомга үткәрү серләрен шәкертләр мәдрәсәнең менә бу гыйбадәт бүлмәсендә үзләштерә. Устазлар арасында мәшһүр шәхесләр дә бар. Иң истә калганы Татарстан мөселманнары дине нәзарәтен 13 ел дәвамында җитәкләгән мөфти Госман Исхакый белән очрашулар. Сессия башында ул биредә дәрес тә үткәргән. Госман хәзрәт килде, менә безнең белән очрашты, шуңа кадәр менә шуннан соң без ник киттек, инде бер борчуга да калдык, борчулы булдык. Без бик тә ярата идек Госман хәзрәтне без. Өлкән имамнар 2 атна дәвамында гыйлем истәгендә, мәчетләр буш тормый, авылларында мулла булып көндезге бүлек шәкертләре эшли. Каникул чорында алар хезмәттә. Балалар кышкы ялда чакны безнең шәкертләребез анда мәхәлләләрдә шулай ук балаларны укыту белән, алар белән мәшгуль булалар. Менә ансы инде без планга кертелгән, алар бу өлкәдә дә без ул юнәлешне күздә тотабыз. Хәзер авыл имамнары өйләренә кайтып китте, киләсе сессияга кадәр гыйлем истәргә. Яңадан муллаларны мәдрәсәдә җәй көнне көтеп калалар. Альфред Мөхәммәд Рахимов, Рамзил Гарипов, Татарстан, Яңа гасыр каналы. Әлеге саатка менә шулар иде. Кыска вакытлы рекламадан соң спорт дөньясында булган иң кызыклы вакыйгалар белән сезне Илдар Сафиуллин таныштырыр. Уңышлар сезгә.